Балаларны яклау, үстерү өчен тиешле шартлар булдыру йөзеннән ил күләмендә, шул исәптән безнең районда зур хәстәрлек күрелә. Өр-яңа мәктәпләр, балалар бакчалары төзелә, мәдәният һәм спорт учаклары ачыла. Булганнарына ремонт эшләре башкарылып килә. Районда иң зур биләмәләрнең берсе булган Базытамак авыл советы авыл биләмәсе территориясендә яшәүче авыл халкы да киләчәк балалар кулында икән аңлап, урындагы инициативаларны яклау программасында актив катнашып, 2нче ел рәттән 2 ел элек үз ишекләрен ачкан мәктәпнең тәрәзәләрен алыштырырга карар итте. Узган елны мәктәпнең 2нче кат тәрәзәләре еврога тулысы белән алыштырылса, агымдагы елда 1нче каттагы барлык бүлмәләрнең, спорт залының тәрәзәләре, барлыгы 41 тәрәзә алыштырылган. Шулай ук мәктәптә 2 бүлмәдә күләмле ремонт эше бара. Әлеге бүлмәләр үсеш ноктасы цифрлы һәм гуманитар профильле мәгариф үзәгенә әвереләчәк. Алдагы көннәрдә 1,5 миллион цифрлы җиһазлар кайтуы көтелә. Биредә балалар технология, информатика һәм тормыш хәвефсезлеге нигезләре буенча өстәмә белем алачак. Урындагы инициативаларны яклау программасыннан калган средстваларга мәктәптәге барлык ишекләрне алыштыру көтелә. Мәктәп коллективының тырышлыгы белән барлык бүлмәләрдә буяу агарту эшләре башкарылган. Мәктәпнең территориясе дә бик зур. 4 гектар мәйданда бар төр яшелчәләр мулдан үстерелгән. Балаларны уку юлы дәвамында компот белән тәэмин итү максатыннан бер морозильник җиләк-җимеш белән тутырылган. Гомумән алганда мәктәп яңа уку елына 17 укытучыны, 126 укучыны, 1нче сыйныфка баручы 17 укучыны якты, матур бүлмәләрдә каршы алачак. Яңа уку елы башланырга бик аз вакыт калды. Җәй буена мәктәптә бик күп эшләр башкарылды. Урындагы инициатива ярдәмендә үткән елны 2нче этаж тәрәзәләре алыштырылган иде. Быел инде бик тиз вакыт эчендә 1нче этаж тәрәзәләре алыштырылды. Шулай ук проект .роста проекты буенча балалар обитансын шөгыльләнер өчен 2 кабинет эшләнеп бетәчәк. 1 сентябрьдә бу кабинетлар балалар өчен ачылачак. Территориябызда бик зур, территорияда да көндәлек эшләр бик күп башкарылды. Шушы көннәрдә мәктәптә барган күләмле ремонт эшләре белән Башкортстан Республикасының Дәүләт җыелышы Корылтай депутаты Рәмил Бәхтизин, район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, авыл советы авыл биләмәләре башлыклары танышып китте. Айгөл Муллаянова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.